празднике присутствуют почетные гости. Глава Арского муниципального района Нуриев Ильшат Габдельфардович, заместитель премьер-министра Республики Татарстан, председатель Национального совета Милли Шура Всемирного конгресса татар Шейх Разиев Василь Габдулгаязович, заместитель премьер-министра Республики Татарстан, министр сельского хозяйства и продовольствия Республики Татарстан Зябаров Марат Азатович, заместитель министра культуры Республики Татарстан Хакимзянов Ленар Сейлхазянович. Слово для приветствия предоставляется главе Арского муниципального района Ильшату Габдельфардовичу Нуриеву. Hürmetli asılataş, hürmetli marazaş, hürmetli kollegalarım, kelgen qonaqlar, hürmetli rayondaşlar, qırlaylılar. Мен сіздің барыңыздан шушы ұлық байрам белән шит күңелемнән тәбрик итәм. Менә безнең алып барышларыбыз әйткәнчә инде ат гомер-гомергә халкыбызның милли гореф-гадәтләре тормышы белән чуалып барган иң горур хайваннарның берсе. Ат инде ул безнең ашатучыбыз да булган. Ул безнең сердәшчебез дә булган. Сугыш вакытларында ул безнең хәрби дустыбыз да булган. Аллага шөкер, һәр елларыбыз тыныч, киләчәктә дә тыныч булсын. Шуңа күрә без инде бүгенге көндә атларга күбрәк сокланып карыйбыз. Аларны бәйрәмнәрдә катнаштырырга тырышабыз. Һәм алар әлбәттә үзенең тыныч тормышта үзләренең безгә кирәкләрен көн сайын раслап тора торган шулай ук бер кирәкле, әйтерем мин үзебезнең халкыбызның бер кирәкле хайваны дип. Шуңа күрә инде бүгенге бәйрәм белән барыгызга тәбрик итәм. Асалда сезгә бик зур рәхмәт. Кайткач президентыбызга безнең барчалар исеменә зур рәхмәтебезне җиткерәсез. Шушындай матур бәйрәмнәр булган өчен менә еллар авыр булуга карамастан без үзебезнең бу традициябыз быел үтәр микән инде, үткәрә алырбыз микән ат көнен дип борчылган идек. Әмма ләкин бик зур рәхмәт сезгә, президентыбызга. Ул быел да менә тормышка ашты. Шуңа күрә халкыбыз да, без дә сезгә бик зур рәхмәт дибез. Барыгызны да чакырабыз инде монда. Безнең бүген ат чабышлары булачак. Ondan soң булачак безнең Казаннан килгән кунакларыбызның матур итеп атта йөртү күрсәтү показательные выступления будут. Ondan соң инде безнең бүген татарча бейли кырәтләребезнең яшүсмерләр арасында көрәш мәктәп бинасында булачак. Шуңа күрә барыгызны да шушы бәйрәмнәргә чакырып калабыз. Матур булсын бәйрәмнәр белән, бәйрәм белән барыгызга. Зур рәхмәт сезгә. Сүз Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы Милли Шура Милли советы раисе Васил Габдулгаяз улы Шейх Разиевка бирелә. Hürmetli milletdaşlar, hürmetli Ильшат Габдельфардович, Марат Азатович, келген қонақлар, хақтан да біз менә бүген бүйік Тукайыбыз Қырлай жерінде һәм инде ел сайын үткәрә торган ат көнендә зур бәйрәмдә быел бер караганда әйтәбез инде карантинда булды, табышлар да нык төште. Ләкин аңа карамастан президентыбыз Рөстәм Нургалиевич bu безнең бәйрәмне үткәрергә рөхсәт бирде, мөмкинлек бирде һәм аның кул астында ул үтә. Һәм әйтәсе килә инде хактан да менә ничә еллар монда килеп, без ат чабышлары төрле форматта үткәрәбез инде. Шуңа күрә безнең иң зур дистанцион чабыш буенча 120 километрга, 100 километрга, 80 километрга, 40 километрга атлар чабалар. Аннары инде үзебезнең менә 1 ел, 2 ел элек татар тукымы атын бер китеп инде үзебезгә зур горурлык ясадык. Һәм инде менә алып баручылар да әйтте, Ильшат Габдельфардович та әйтте, менә безнең килгән җитәкчеләр, кунаклар дип. Ләкин менә мин бер җитәкчегә тагын үзебезнең рәхмәтебезне белдереп, аңа әйтер идем, ул Нәҗип Нәкыйпович, ул хәзер түләче җитәкчесе, аңа хәтле министр урынбасары иде. Ул һәр вакытта да монда килеп алып бара. Шуңа күрә Нәҗип әфәнде килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Әйдәгез аны алкышлап рәхмәт әйтик, чөнки берничә ел элек монда алып бармаска дигәндә ул юк инде, министр да әйтте, үзебез дә әйдә үткәрәбез дип. Шуңа күрә менә бүген инде зур кунак булып килде, ләкин үз районнан атлар алып килде. Шуңа күрә алар белән килгән ачларга уңышлар телибез. Икенче караганда бу хактан да безнең өчен зур бәйрәм. Татар халкы өчен, арчалылар өчен зур бәйрәм. Төрле өлкәләрдән күпме ат яраткан кешеләр, спортсменнар килеп, безнең матур якны күрәләр, үзләрен күрсәтәләр. Безгә ул үрнәктә инде. Монда балалар да, олылар да, бөтен нәрсәдә. Шуңа күрә
Türlü formatта бик матур үтә, шуңа күрә теге ул шабышлар, ярышлар үзләре генә үтсә дә, аңа бары тамашачы кирәк. Менә шуңа күрә монда мәйдан да бар, җыр да бар, моң да бар, шабыш та бар. Теге бәхет бөтенесе бергә, теге отыш бәтешләр барлар да, әйберләр дә бар. Шуңа күрә барсы да бергә үтсен һәм бу зур бәйрәмгә тагын бер кат минем әйтәсем килә зур рәхмәтемне менә Марат Азач, минем коллега, ул безнең министр буларак бу якларны алып бара, аның рөхсәте, аның теләге безнең өчен бик зур теге горурлык та инде эштә. Икенче караганда менә безнең тегендә ишәптер пишмакта гына качып тора. Безнең спорт министрлыгыннан без аны бергә алып барабыз, шуңа күрә һәм инде район. Ишат Гатифаш, әгәр дә сез инде моны үзегезнең кулда тотып алып бармасагыз, biz килдек дә киттек. Менә бу бөтен матурлык, бөтен эшләгән эшләр сезнең яктан бара. Сезгә, сезнең командага бик зур рәхмәт. Һәм бүгенге бәйрәмнәр мөбарәк булсыннар, матур үтсеннәр, күңелле үтсеннәр. Барыгызны да шушы зур бәйрәм белән тәбрик итәм. Слово предоставляется Хәерле көннәр, хөрмәтле кунаклар. Чынлап та бу зур бәйрәм, ат көне дип атыйбыз инде, елда бу бәйрәм безнең уза. Чынлап та мин бик зур рәхмәт әйтәсе килә Василий Гаязовичка. Василий Гаязович безнең председатель Федерации конного спорта. Мин беләм бу бәйрәмнең бу елны да елга карамаста авыр булса да, менә республика көнне 30 август көнне Василий Гаязович безнең президентыбызга килеп, аңлатып, бу бәйрәмнең кирәк икәнен, бу бәйрәмнең бу безнең ат көне, атлар саклау безнең татар ат пародасы дип Назина Кипчтурда әйтеп килделәр. Чынлап та бик күп эшләнә бу бердән. Менә Василий Гаязович аңлатып, Рөстәм Гаязович рөхсәт биреп, авырык финанс яктан авырыктан бу карасак та, бу безнең пандемия ягыннан карасак та, бу кичкенә генә шундый сабантуй, Арчаның сабантуе районда. Ишат Гатифаш, сезгә, сезнең командага моны бу бәйрәмне оештырган өчен рәхмәт. Безнең менә Ленар Наилович монда үзенең егетләре белән килеп оештырган өчен бик зур рәхмәт барыгызга да. Бергәләп шулай итеп бу эшне саклап, бу эшне алга таба барып, бергәләп шулай бердәмлек белән барсак, хаватласа безнең киләчәктә дә бәйрәмнәр дә булыр. Ана бу безнең татар пародасы атларны да арттыру өстендә без бергәләп эшләргә тиеш. Хаватласа киләчәктә дә безнең барсы да бик яхшы булырга тиеш. Бөтен килгән кунакларга төрле өлкәләрдән бик зур рәхмәт. Шулай итеп без чакырып, безгә кунакка килеп, без сезнең белән аралашып, фикерләшеп, шулай итеп киләчәктә дә бергәләп матур итеп яшик. Бәйрәм белән барыгызны. Алкышларга күмигәле безнең катнашучыларыбызны, татар гореф-гадәтләренә буйсынып бизәлгән атлар мәйданыбыз түрендә. Җилләр белән ярышып, узышып, атлар чаба ярсып юллардан. Көмеш дагалардан шаң сибелә, нур сибелә ефәк яллардан. Их шул атлар туктап торсачы, ялларына тасма үрергә, йөгәннәргә көмештән. Переливаются красками ленты, как безукоризненные сбруи, как грациозны наши главные герои праздника. И всему Bizim Jiguli atlar arasında bölge başlanıp gitti. Yigitlerin de atlarını diktiler, yüklerini tiyediler. Hazıralar üzerinin distansiyalarına kozgalıp gittiler. Yine birinci atımız indi gitti. Doğduğuna varmasa da pırlık. Hürmetli konaklar bilen işinize bir informasyona özgür tutası kere. Turisten de